яңырақ қына Пермь өлкәсенең Барда районына барып, Гайнә башкортларының костюмдарын карап, уларның көйләрен тыңлап, хәрәкәтләрен күреп, бик үзенчәлекле материал алып кайттык. Һәм ошо Гайнә башкортлары биюен без үзебезнең репертуарыбызга алырга уйлайбыз. Уларның хәрәкәтләре бик үзенчәлекле көйләр, уларның музейлары бик матур бар, бик үзенчәлекле костюмдары, шуларның эскизларын алып, фотога төшереп, видео материалдар алып кайттык, язмалар алып кайтып, менә әле балетмейстердарыбыз менән Риф Габитов менән үзебезнең итәкчеләребез менән ансамбльнең репетиторларын бергәләшеп, шул биюне куярга дигән нияттәбез бүгенге көндә. Башкорт биюенең төп хәрәкәтеннән, уның эстәлегеннән, уның көйләреннән без тайпылмаска тырышабыз. Әйткәнемчә, безнең бурысыбыз шундай. Башкорт биюен Фәйзи Гаскаров бит вакытында ошо ансамбльдә оештырган мәлдә райондар буйлап, авылдар буйлап йөреп, халкыбызның гореф-гадәтләрен өйрәнгән, тарихын, фольклорын өйрәнгән. Бездә шул ук эштә дәвам итәргә тиешбез. Заманса биюләрдә бүгенге көндә кайбер балетмейстерларыбыз куялар, ул безнең генә коллективтә түгел, гомумән безнең бит профессиональ коллективларыбыз бар Башкортстанда, ул бер генә коллектив түгел, төрле коллективларның үзенең юнәлешләре бар. Шул коллективларда, ансамбльләрдә заманса стилизованный биюләр барлыкка килеп тора. Буга инде һәр балетмейстер үзенең карашы бар. Без уга каршы түгелбез. Халык биюләре ансамбле тәүге тапкыр үз тамашачыларын сәхнә артына кунакка сакырды. Данлыклы ансамбльдең был биюдә гомер дип аталган яңа проекты. Теләгән һәркем Гаскаровлар тормышы менән якындан таныша алды. Осрашуга Башкортстанда белем алучы ситил студентлары, гаиләләр килгәйне. Я люблю буфа. Я тоже очень люблю это танцевать, интересно. Хатын-кызлар әлбиттә биләүстәр уларның хакы менән кызыксынды. Очень ценные, очень старые. Это украшение называется чулпа. Она вешается на косичку, на край косы. Теләгәндәр костюмдарды киеп карай алды. Данлыклы биюсе Рәшидә Туйсина осталык дәресе бирде. Ансамбль менән танышырга килүчеләр репетициялар барышында караны. Башкорт биюеннән башлап, төрле дөнья халык биюләреннән тора безнең репертуарыбыз. Безнең репертуарыбыз бик бай. Ансамбль оештырылгандан алып 100дән артык бию куелган. Бuna иң шундай тамашасы яраткан биюләребез бүгенге көндә 60тан артык бию хакланып калган. Ошо биюләрдә без тотып торабыз. Биебез. Мизгил хайын репертуарыбызды яңыртып, яңарак биюләрдә куеп, өйрәнеп тамашачыларга yetkirib торабыз.